Hammında şeyh ayta, ham 6-nчы biz o'zimizga foyda olirga tiyishmiz. Şuшы oydan ayta: "Wa min al-umur al-muhimmati allati yanbaghi at-tanabbuh laha." Ham şulay yok bik tam muhim işlerden qaysilarına biz o'zimizning ig'tiborimizni jalb etarga tiyishmiz. Avval al-inayatu bi kitabillahi jalla wa ala. Biz Allah'ın kitabına zor ig'tiborimizni berga tiyishmiz. Allah'ın kitabına zor ig'tibor berga tiyishmiz. ومن خصائص رمضان ومميزاته أن القرآن أنزل فيه. Ham şu Ramazan ayı başka aylardan ayrılıp tura. Şunun bilen şu ayda Kur'an indirildi. Şöyle mi? Şu ayda Kur'an indirildi. Başka aylarda indirilmedi bit. Şu ayda indirildi. Kama qala Teala inşallah Teala şahru Ramazan allazi unzila fihi el-Kur'an. Ramazan ayı oluşul ay anda Kur'an indirildi. Hudan lin-nas ve beynatin minel huda vel furqan. Ул Kur'an kişilerge turu yol bulup tura. Naşarlıktan yaxşılıkны ayırıp күрсәтүче Allah'ın sözleri ул Kur'an. Күрәсезме? Шайтырып Kur'an ул кешеләргә туры yol күрсәтүче. Шулай бул Kur'an баян кыла. Кайда туры yol, кайда дашулык, һәм кайда күфрлек, кайда иманлык ayırıp күрсәтә, ayırıp чыгара. Бу Allah'ın sözleri. ففي هذا الشهر أنزل القرآن. Şайтырып Ramazan ayında Kur'an indirilә. Нинди төнне indirilә? Кадир кичәсендә, Ләйләтул Кадр. Şu Кадир кичәсендә Ramazan ayında җирнең күгенә Kur'an тулысы белән иңә, җирнең күгенә. Аннан соң җирнең күгенә төшкәч, Ramazan Җибрил алейһиссалам 23 ел буе пәйгамбәребезгә җибәреп торды. Аллаһның әмере белән. Allah Teala əmr qıla, mənə bu ayətlərini düşür, bu ayətlərini düşür. Həm Cibril aleyhisselam şu ayətlərini işley, Peyğəmbərimiz sallallahu aleyhi ve sellemə җиткереп тора торган булган 23 ел буе. Ayta Şeyh Hafizahullah ve kana Cibril aleyhisselam yati Nabi sallallahu aleyhi ve sellem fi şehr Ramazan yudarisuhu'l Kur'an. Həm Cibril aleyhisselam Peyğəmbərimizə kilib Ramazan ayında Kur'an öyrətə торган булган. Şötrib Kur'an öyrətə торган булган Peyğəmbərimiz sallallahu aleyhi ve sellem укый торган булган Cibrilgə Kur'anны. Күрәсезме? فَيَعْرِضُ النَّبِيُّ عَلَيْهِ الْقُرْآنَ وَيَقْرَأُهُ عَلَيْهِ. Şötür Peyğəmbərimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cibril aleyhisselam'a Kur'an'ı укый торган булган. Hatta inçi hadislerdəkilə Peyğəmbərimizin uləsi yılını soңгы Ramazanda Peyğəmbərimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cibrilgə 2 tapur укып чыккан. 2 tapur укып чыккан Kur'an'ны. Булай yıl sayın bir tapur укып чыккан. Uləsi yılını 2 tapur укып чыккан Peyğəmbərimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cibril aleyhisselam'dan. Şeyh ni üçün Peyğəmbərimiz haqqında iskə düşürdü? Hatta kuşatır üçün nişik Peyğəmbərimiz sallallahu aleyhi ve sellem şuşu ayını Kur'an'a iğtibarın cəlb etkən, qabatlağan, kirdən uqğan, ham Cibril aleyhisselam tınlağan. Bu bizgə də zor sünnət bulub tura Peyğəmbərimizin yolundan. Bu bizgə də zor örnek bulup tura, sünnet bulup tura, bizde Peyğəmbərimizə iyərib, şöyle Kur'an'a iğtibarımızı tağı da arttırğa tiyişbiz. Hem imamlarımız, galimlərimiz də onlardan əsər kilə, əncək İmam Malik, bəlkəm imamlardan, təbiqinlərdən əsərlər kilə, Ramazan ayı kirgəş, oxuy turan kitapların şitkə qoyub, Kur'an bilən şüğürləngənlər. Ay boyu onlar Kur'an yaqlağanlar, Kur'an oxuğanlar, Kur'an qabatlağanlar, Kur'an bilən bulğan kitaplarını oxuğanlar, təfsiri kitapları, həm başqa şunday faydalı ilim alğanlar Kur'an haqqında. Ata Şeyh Hafizahullah fa'ala muslimi an yaghtaniya bi kitabillahi azza ve cel fi hada ash-shahr al-azim alladhi huwa shahrul Qur'an. Şaytır Müslüman kişiyə vacib olub tura Allah'ın kitabına iğtibarın birigə şu zor ayda qaysı ol Ramazan ayı atalındı, hatta Şahrul Kur'an, Kur'an ayı. Bu Ramazan ayı tanışıq atalındı? Kur'an ayı şulaymı? Ve kâne ba'du sələfi İzə daxalə şahru Ramazan taraka əksər əğməlihi. Hem qaybir sələflərimiz şu Ramazan ayı kirgəş küp işlərini toşadılar. Özlərinə qadətlənən işlərini işlədilər.
Taşladılar. Selefler bizge örnekmi? Örnek. Ve hem etti, yani selefler ettiler. İnnemâ huve qir'atul Kur'an ve ithamut ta'am. Ramazan ayı neydi ayol? Ol, Kur'an'ı koyu hem kişilerini aşatı ayı. Kişilerini aşatı ayı. Ya ki iftarlar bilen, ya ki saharga rizq hazırlab kişilerge biresin. Hatta kişi ol rizq bilen saharga kirsin. وَيُقْبِلُونَ عَلَى الْقُرْآنِ إِقْبَالًا عَظِيمًا. Hem Kur'an'a qatı burulu bilen burulalar. Yani Kur'an'ı qatı oku bilen okuylar. فَمِنْهُمْ مَنْ يَخْتُمُ الْقُرْآنَ كُلَّ يَوْمٍ. Hatta bildir şunday seleflerimiz Kur'an'ı bir günde okup çıkartan bulganlar. Bir günde okup çıkanlar. وَمِنْهُمْ مَنْ يَخْتُمُ كُلَّ ثَلَاثَةِ أَيَّامٍ. Akayberleri 3 günde okup çıkanlar. İskitmeli. Evet. Anasını şaştır. Özünü de özübizni miskinni hem onların şaştır. Hem sen görürsen özübizni nindi biz tüben derecede nindi biz belki dereceyken görürsen. Ya şunun üstüne gururlanıp jüribiz. Biz. La ilahe illallah, la ilahe illallah. وَمِنْهُمْ مَنْ يَخْتُمُ كُلَّ أُسْبُعٍ. Akayberleri atna sayını okuyanlar. وَمِنْهُمْ مَنْ يَخْتُمُ كُلَّ عَشَرَةَ أَيَّامٍ. Akayberleri 10 günde okup çıkanlar. Hem şuna da bir kişi özüne şu ettirip planlar koysun. İnşallah 10 gün sayını okup çıkam, belki atna sayını okup çıkam. Altılardan birisi. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَدْخُلُ عَلَيْهِ شَهْرُ وَيَخْرُجُ وَمَا فَتَحَ إلا مرة أو مرتين أو ثلاثة لكنه مقبل على أمور أخرى ينظر إليها ويشاهدها قد استولت على قلبه. Hem kişilerden başımdaki kişiler onlar da Ramazan ayına kirerler. Hem mushafını, Kur'an'ı 1-2-3 mertebeni aşıp qarıyorlardı. Lakin başka işlerge kilgende onlar da tulusu bilen başka işlerge şumalardı. Başka bir нәрселер qarıyorlar, нәрселер күзәтәләр, qarıyorlar. Бирәк telefonlar, kompüterдан һәм başka шундый эшләрне. Хәтта аларның караган эшләре, караулары bütün йөрәкләрен чолгап алган. Ягъни başka бер турында уйлый алмый ул. Ул уйлый нәрсә, кем нәрсә эшләгән, тегендә бу әйткән, монда бу әйткән, әнә башында сериаллар, кинолар, менә başka бер әйбер юк анда. Аңа başka әйбер кызык түгел. Аның bütün фикере шушы әкият уйлаулар гына. Шуңа ширләп, шуңа борчылып, нәрсә булыр микән? Һәм хакыйкатьтән дә карасаң, юк әйбергә борчылып яталар. Юк әйбергә менә чып-чынап юк әйбер. La ilahe illallah, la ilahe illallah, subhanallah. Bu bela indi. Hazır zamanda bulgan bela. Altılardan birisini subhanallah. Һәм менә шушы буш әйбер, ул буш булып кына калмый, әлбәттә, кешенең йөрәген чолгап ала. Аның bütün фикере шуның турында гына. Ул Kur'an укый, Kur'an аңа керми. Гыйлем ала, гыйлем аңа керми. Ул ятларга тырыша, ләкин ятлау үтеп керми. Монда әлбәттә гаип кемдә? Kur'an'da түгел, шабит гыйлемдә түгел. Кешенең үзендә. Әгәр дә ул теле икән, менә Kur'an аның йөрәгенә керсен, гыйлем аның йөрәгенә керсен, менә бу әйберен ташла. Аннары керә башлар иншалла. Аллаһ Тәала аның йөрәген ача. Шейх монда bu kitabını tamamlayayım. Hadihi kelimetun es'alullah celle ve ala en yenfa'ani ve iyyakum biha. Hem şu sözler, aytilgan sözler, Allah Teala'dan sorayım, mena hem sizge fayda berüün. Şu sözlerden, iske çirgen sözlerden Allah Teala mena hem sizge de fayda bersin dip Allah Teala'dan sorayım. Ve en yaktubaha fi mawazina hasanatina jami'an. Hem sorayım Allah Teala'dan Аның изгелеген безнең барчаларыбызның үлчәүләребездә язып куйсын, безнең дәфтәрләребезгә язып куйсын. Униҗалаха хуҗҗатан лана, ла хуҗҗатан алейна. Һәм Аллаһ Тәаләдән сорыймын, Аллаһ Тәалә безгә яклы иттерсә иде ул сүзләрне, безгә каршы иттермәсә иде. Ягъни шушы сүзләрне ишеттек бит инде. Аны кулланып безгә файдага булсын. Ул сүзләрне ишетеп Anları ul sözlerine faydalanmışa, ul sözler bizge karşı bulacak. Менә алай булмасын, дип Аллаһ Тәаләдән сорыймын. Yani bu işitкен sözләрне гамәлдә кулландык.
Әгәр дә кеше шушы сүзләрне ишетеп, Аллаһның сүзләрен ишетә, аннарын гамәлдә кулланмый, менә шул вакытта кыямәт көндә аңа каршы булачак. Ягъни ишеттем, ник гамәл кылмадың? Менә шулай. Менә аңа каршы киләчәк. Ягъни ул шәһадәт бирәчәк. Я Аллаһым, ул ишетте, синең аятьләреңне ишетте, сүзләрне ишетте, һәм аңа хуҗҗат, аңа каршы булачак. Ва нубаллигана ва iyyakum hada ash-shahr al-azim. Һәм Аллаһтан сорыймын. Аллаһ Тәала безне һәм сезне зур айга, шушы Рамазан аена җиткерсен. Ва ю'инана ва iyyakum ala as-siyam wal-qiyam. Һәм Аллаһ Тәаләдән сорыймын, Аллаһ Тәала безгә һәм сезгә уразаны тутып бетерүгә һәм таравих намазларын, төнге намазларны укуны Аллаһ Тәала безгә ярдәм бирсен. Ураза тутуны һәм төнге намазларны укырга Аллаһ Тәала безгә ярдәм бирсен. Ва инжа'ала a'malana фих ва фи кулли awqatina lahu جل وعلا خالصا ولسنة نبيه موافقة. Хамышлай кысырым Аллаһ Тәаләдән безнең изге эшләребезне Рамазан аенда күбәйтсен, хамышлай башка вакытларыбызда да безнең изгелекләребезне күбәйтсен. Аллаһ Тәала өчен эшләнгән изгелекләребезне һәм пәйгамбер сүннәтенә туры килгән изгелекләребезне Аллаһ Тәала артырсын, күбәйтсен. Ва юслиха лана ва лакум ديننا الذي هو عصمة أمرنا. Һәм Аллаһ Тәаләдән сорыймын, Аллаһ Тәала безнең һәм сезнең динебезне төзәтсен. Кайсы ул безнең бөтен эшләребезне саклаучы. Менә безнең динебез ул безнең эшебезне, безнең тормышыбызны саклаучы, саклый. Сине саклый бу тормышта, саклый ахирәттә. Ва юслиха лана дуньяна аллати фиха маашуна. Һәм Аллаһтан сорыймын, безнең дөньябызны төзәтсен, кайсыларында без анда яшибез. Ва юслиха лана ахиратана аллати фиха маадуна. Һәм үзебезнең әйләнеп кайта торган ахирәтебезне Аллаһ Тәала төзәтсен. Ва ан ядж'ала ал-хаята зиядatan лана фи кулли хайр. Һәм Аллаһ Тәаләдән сорыймын, безнең тормышыбызны һәр хәйрлекне күбәйтүдә кылсын. Ягъни безнең тормышыбыз һәр хәйрлектә үтсен. Вал-маута рахатан лана мин кулли шар. Һәм һәр начарлыктан ял иттерә торган үлемне безгә кылсын. Ничә аңлыйбыз моны? Ягъни мөселманның нинди генә хәерле тормышта яшәмәсен, ахирәттәге булган җәннәт белән чагыштырганда, бу тормышта ул интеккән кебек булачак. Шулай бит? Һәм монда әйтә, менә үлем белән менә бөтен авырлыклар бетсен инде. Бүтән үлемнән соң кабер тормышында да һәм ахирәттә дә бер авырлык та күрергә язмасын дип сорау. Иннаху табарак ва тааля хайру мас'улин ва хайру марджу. Бик булыш Аллаһ Тәала сораучыларның иң хәерлесе һәм өметләндерүчеләрнең иң хәерлесе. Аллаһу Тәала а'лам, Аллаһ Тәала белүче. Ва саллаллаху ва саллама аля набийина Мухаммадин ва аля алихи ва сахбихи аҗмаин. Alhamdulillah.